Мунча ягылган пар бирелгән миллекләр дә әзерләүкәдә ятучылар илнең иң оста чабындыручылары қолында. Бер кешене 10 кеше чабындыра, 10 минут сайналар алышынып тора. Әлбәттә, мунча кунагына ял итү өчен вакытта бирелә. Татарстандагы иң оста чабындыручыларның берсе Фәнис Дәүләтшин. Мунча себеркесе белән инде 30 ел дус. Чувствовать кирәк. Менә ничек ята ул, аның аурасын сизергә тиеш. Аны белмәгәч, бернәрсә булмый. Мунчада эсселек 90 градуска кадәр кем чабындырганын белмәсен өчен ләүкәдә ятучының күзен бәйлиләр. Мин беренче тапкыр катнашам. Бүген безнең күзләрне җымып чаптылар. Һәм бу шундый рәхәтлек тәнгә генә түгел, җанга да рәхәт. Яңа ел бәйрәмендә чтобы халык ятып тормасын өчен шуңа күрә дә шулай җыелыш ясаганнар. Мини-соревнования күбектә монда килгәннәр. Bütün Россиядан знаменитый чемпион миралар. Мунчада рәхәтләнеп ял итү һәм сихәтлек алу өчен себеркенең дөрес җыелган булуы мөһим. Бу ярышта имән, каен һәм ак чыршы себеркеләреннән файдаландылар. В Казани я заметил. Казанда шуңа игътибар иттем. Миллекләр зуррак ясалган. Аның белән чабындырганда да көч күбрәк кирәк. Россиянең көньяк өлешендә себеркене кечкенәрәк итеп бәйлиләр. Ярышта катнашучы һәр кеше 50 тапкыр чабындырырга тиеш. Иң күп бал җыючы җиңүче дип табыла. Әлеге ярышта хөкемдарлар бөтенләй юк. Җиңүчеләрне халык үзе билгеләячәк. Иң оста чабындыручылар дип Татарстан җыелма командасы танылды. Руслан Косудинов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.